татарлар үзебезнең кешеләрне ярата белергә һәм аны тарихта калдыра белергә тиешбез. Әгәр дә без үзебезнең кешеләребезне белдермибез икән, безне беркайчан да белмәячәкләр. Без монда бик күп татарлар яшибез. Элегрәк инде бөтен учреждениеларда, бөтен предприятиеларда бик күп татарлар эшләде. Безгә эшләүе дә бик җиңел иде. Әлбәттә, хәзер алар кимәеп баралар. Шулай да алар бар, аларны таба белергә кирәк. Менә бүген безнең белән депутат безнең Альберт Айдарович әйме. Без аны бик хөрмәт итәбез. Безнең бөтен мероприятиеларга, бөтен чараларга килә, ул безне хөрмәт итә. Шулай ук менә безнең заместитель по региону, по городу Петрович Садыков күп еллар эшли. Безнең Тахир Саматов урынында бөтен мәчетнең мәшәкатьләрен алып бара, Фидан хәзрәт. Фәрит Габбас бик күп еллар безнең белән Фәрит Рафаевич белән эшләде. Белый рояль ресторан бар безнең, шунда бөтен чараларны үткәрәдер, безгә сабантуйларга бик күп бүләкләр бирәдер эшләгән вакытында. Шуңа күрә шундый кешеләрне онытмыйча, ничектер безгә җыелу чарасы оештырырга кирәк. Ярты елга бер тапкырны һәм аны ничектер киңәйтергә кирәк иде дип уйлыйм инде мин. Һәр сүзне мин башлап җибәрәсе килә инде. Дин белән безнең Фидан хәзрәт безгә матур дугасын укып, хәерле эшләребезне башкарсын. Дугалар Фәрис Рафаевичка барып җитсен. Кемнәрнең әти-әниләре юк, аларга барып ирешсен. Барыбызга да дуга кирәк. Бүгенге көндә дугасыз яшәргә ярамый, чөнки күрәсез бөтен җирдә сугыш бара. Алга да нәрсә булганын да белмибез. Без барыбыз да дугада булырга кирәк. Рәхмәт сезгә хәзрәт. Amin cemaat amin elhamdülillahi rabbil alamin ala aqibati lil muttaqin vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah Teala'ga maqtovlarimiz, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlarımız. Sizlere cemaat Allah'ın selamı, rahmeti hamda barakatı barşalarınızda da bulsaydı. Şu aylarda, şu günlerde mübarek bulsaydı. Amin. Maliki yevmiddin, iyyake na'budu ve iyyake nestaîn. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. 84 елда безнең ансамбль барлыкка килә. Мин анда беренчеләрдән булып йөгереп киләм инде. Һәм без активистлар шу обществолар оештыра башладык ул елларда. Шуннан җыелыштык та, нигә безнең Татарстанга кайта алмыйбыз бит инде, бер отпуска туры килеп тормый. Әйдәбез Сабантуй үткәрәбез дип администрациягә чыктык, безне поддержать иттеләр. Һәм без 88 елда беренче Сабантуйны үткәрдек. Һәм ул бүгенге көнгә кадәр яшәп килә. Сабантуйлар көчле булды. Фәрис Рафаевичның бер яхшы ягы бар иде. Ул менә бер генә нәрсә ишетте дә, шуны оештыра. Күп иттереп оештыра. Син давай миңа бир менә. Менә шу офисны бүген инде Рафаевична килә алмады. Аның ярты ягында Заска инде. Ул әйтә, давай син безгә татарларга бир ди. Аны убежда киттереп, әйме ул әле бик татарларга килеп тә бетмидер Рафаевич. Шулай ризалаштырып, все-таки ул уйлады, давай бирергә кирәк ди. Без менә 99 елдан бирле шушы 126 квадратта урнашып, аны яшәтеп киләбез. Безнең шәхесләребез артты, әйме. Тагы да шушындый кешеләр бар. Бу китапны чыгаруда мине Фәрис Рафаевич мине билгеләп куйды, Нурия хатны символизациясы моны дип. Һәм бездә монда Казаннан язучы килеп, ул бөтен расходларны безгә әйтеп, мин монда кешеләр белән эшләдем. Һәрбер менә, допустим, һәрбер кешегә барам, һәрберсенә журналист табам, Сургутский трибунамы, башка газет булсынмы, шулар төрле статьялар яздык, шушы китапны без чыгардык һәм һәрбер кешегә 5 китап бүләк иттек. Әлбәттә, бу кыйбатлы китап. Без моңа һәрберебез 35 мең акча түләдек 5 китап өчен. Теге бушка гына булмый, бик кыйммәтле, бик әйбәт китап инде. Монда инде регионнан менә ниләрдә карады. Регионнан да менә Альберт Сайфутдиновлар да монда бар инде. Ул бүген теге нәрсәдә спортлар белән шөгыльләнә иде. Һәм монда инде теге акчасы җитмәгәндер миндә, монда Сабантуйларында күрсәтеп, башка городлардан да шәхесләрне көттек, Ура якларыннан дип әйтәсе килә инде. Монда безнең иң беренче газетларда яза торган Надежда Гариева дидерәк инде, Гөлназираның исеме, ул да мәрхүм инде. Ул да безгә бик нык булышты, Сургутский трибунада эшләде, бик күп статьялар яза торган иде. Менә шундый сезгә тәкъдим бар. Беренчесе Муса Җәлил урамын булдыру буенча эшләргә, икенчесе китап чыгару шәхесләрне искә калдырырга. Һәм инде безнең шәһәрдә 25 елдан артык эшләп килә
праздник национальный культур соцветий бит инде. Аның иң беренче көненнән бирле мин шунда катнашам. Инде древний кеше бит инде. Безне бүтән җирләргә язып чыгаралар менә Сургут многонациональный, монда без тоже татарлар бар, безнең эшләгән эшләребез. Аннары соң менә моны әйтеп китәсе килә. Без Сабантуйның 15 еллыгына шушындый журнал чыгардык гайнәм. Үзебез инде шундый матур иттереп, bütün Сабантуйларны, bütün ансамбльләрне шундый журнал чыгардык. Ә безгә моны администрация забраковать итте. Эшләрне эшкәндә, монда ничек килеп чыкты? Buraya хатны эшләрне алып барадыр, булай да хәзрәт килгәч, мәчет эшләре кузгалып киткәч, шу татар эшләре буенча хәзрәт шу теманы күтәрә башлады. Татар оешмасы ачырга кирәк Сургутта. Татар оешмасы ачырга кирәк регион буенча. Мен ул 5 тапкыр проговаривал, мен безнең бизнес стройка, мин тегәр мин бар җирдә булды. Фәнискә бирде, Фәнис ачты. Анда менә шу ачу вакытында нәрсәсе нык кышап файдага китте. Менә бүгенге көндә безнең бар ике направление регионда. Берсе ул татар дөньясы, икенчесе экономическая сторона Татарстан белән. Мен как раз центр интеграции говорю. Семьядан смотрели, что настоящий шаг. Но енді шул вакытта Сабантуйга чыккан деп араш. Былай да былай екен деп. Біздің бетіндегі шағыштырмаса қарасаң, біздің район масштабында болған Сабантуйлар Америка өткенде шул вакытта енді. Шул. Міне көрішкен шақлардан елер шағында ол получилось так, что қаланып нәрселерді шайтелерді. Как Сабантуйда да жүгіріп жүрген кіші. Тиктоктан кіші бұл. Шоған көргенде мен там, не кішілер бар екен, шо енді, сұқыланып қарап тұрған шақлар бар. Многогранный человек был. Кто-то его любил, кто-то его не любил. Он не был такой, что вот прям для всех был хорошим. Он, благодаря своему напору, он мог зайти к любому директору любого предприятия. Он лично знал Богданова. Ну, интересные сказали, какие-нибудь интересные вещи рассказать, но я вот расскажу только одно, как Фанис Рафаэльевич получил здесь квартиру свою первую. Ну, все знают, нет? Нет. Вот. Как получил квартиру Фанис Рафаэльевич в Сургуте. Вот. Был пожар на месторождении большой, и надо было что-то там сделать. Короче, Фанис сел на трактор, с трактором залез почти под огонь, вот там же жара большая. Вот. Что-то там отодвинул, в результате этого предотвратил там какой-то взрыв, ну, пример, я там детали не помню. После этого Богданов ему дал квартиру.